أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Аллаһы Субханаһу ва Тағала шушы җомга көннәребезне мөбарәк кылып, кылган гыйбадәтләребезне кабул кылсын, ачык яшерен кылган, белеп-белми кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Аллаһ Тәгалә безгә дөньялыкта дөнья бәхете, ахиратта ахират бәхетләре насыйп етсен. Нинди изге теләкләребез, мурад максатларыбыз булса, шуларга ирешергә насыйп етсен. Урыннарыбызны Аллаһ Тәгалә дәрәҗәле кылсын дөньялыкта да, ахиратта да. Мөхтәрәм кардәшләр, инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр бердәмлек турында һәм итагать Аллаһ Тәгаләгә, аның Расүленә буйсыну турында. Мөхтәрәм кардәшләр, мөселманнарның шундый бер үзенчәлеге бар, башка диннәрдән аермалы буларак, сәмигъна ва атагъна, ишеттек һәм буйсындык дигән девизы бар. Без ислам дине турында, ислам диненең кагыйдәләрен ишеткәчтен беренче булган сүзебез әйткәләшү, бәхәсләшү түгел, сәмигъна ва атагъна. Ишеттек һәм буйсындык. Иң беренче менә шушы сахабәләребезнең дә девизлары, аларның үз-үзен тотышлары шундый булган. Ишеттек һәм буйсындык. Чөнки башка диннәрдә моңа кадәр пәйгамбәрләр килсәләр, алар белән бәхәсләшкәннәр, кабул итмәгәннәр. Аннан соң тора-бара аларның юлларын үзгәрткәннәр, изге китапларны үзгәртеп язганнар. Ниндидер кануннар плохо слышно или не слышно? Ну, конечно, плохо не включили, потому что... Башка пәйгамбәрләрнең әмерләре килгәннән соң, шушы аларга иярүчеләр дип әйтик инде, хәтта аларны пәйгамбәрләрне үтерүчеләр дә булганнар. Бу яһуд кавымнарында бик билгеле. Хәлләр шулай бит Закария алейһиссалам, Яхья алейһиссалам, хәтта менә шушы Гайса алейһиссалам вакытларында Гайса алейһиссаламны да үтерергә тырышканнар. Соңрак инде аңа иярүчеләр аларның шулай бит кануннарын үзгәрткәннәр. Без исә безгә шариагатта ниндидер кануннар ошамаса да, без аңа буйсынабыз. Сәмигъна ва атагъна. Бүгенге көндә кызганычка каршы шундый тенденция бара. Шариагат кануннарын ошамаган кешеләр үзләренчә аңлата башлыйлар, үзгәртә башлыйлар. Хатын-кызлар арасында барлыкка килде шундый тенденция, шулай бит ниндидер хатын-кыз психологлары хәдисләрне үзләренчә аңлатып, хатыннарны ерләренә буйсындырмыйча аерылуга китерүче шундый бер психологлар барлыкка килә башлады. Этләр арасында да җитәрлек шулай бит андый психологларыбыз безнең, андый белгечләребез. Берәр нәрсә киңәш бирә башласаң, шулай бит һәм мөселман кешесенә киемең булай түгел, яки булай утырмыйсың, булай эшләмисең дип, мең төрле хәдис таба башлыйлар сиңа, 100 төрле сүз белән җавап бирә башлыйлар каршы шулай бит. Менә бу бүгенге көндә безнең күңелләребезгә дә шундый авырулар килеп керде. Әле бер көнне бер мәҗлестә утырганда зарланалар, Нижний Новгородта булган идек диләр, берәүләр әйтәләр. Безне мәчеткә кертмәделәр ди. Сезнең киемнәрегез дөрес түгел дип. Мин инде булды бер заман бер мәчеттә теге ак күлмәк киеп килмәсәң намазга кертмиләр иде. Кайсыдыр шәһәрдә булганны хәтерләмим инде хәзер, Шунда ул да ак күлмәк киеп килмәсәң мәчеткә кертмиләр иде. Сезнең киемнәрегез дөрес түгел дип. Әлбәттә инде мосы арттыру, әмма бу кешеләрне дә кертмәгәннәр. Шуннан соң инде мин хәзер мәйтәм, сезнең бәлки кайбер җирләрегез ачык булгандыр мәйтәм. Бәлки кайбер киемнәрегез ачык булгандыр. Юк инде без капланган идек ди. Мәҗлестә утырганда мәйтәм, менә беләсезме? Сезнең шушында утырган хатын-кызлар арасыннан капланган бер генә хатын-кыз бар менә әйтә. Ул мөселман хатын-кызы иде. Калганнарның я куллары ачык, я муеннары ачык, калган җирләре ачык. Әйтәм, сез үзегезне капланган дип санасагыз да, ул барыбер капланмаган булып саналасыз. Бәлки шуңа күрә сезгә мәйтәм керергә рөхсәт итмәгәннәрдер. Ул бит мәйтәм фәрештәләр бит менә шушындый хатын-кыз янына килергә уялалар. Алар бит мондый урыннарга килмиләр, хатын-кыз ачык булса дип. Шулай дип әйткән идем. Татарлар бит инде шустрыйлар, берсе әйтә, аның хәзер фәрештәләре дә современный диде. Килергә алар ялмыйлардыр килергә дип. Ничек авыз тутырып шулай дип әйтергә була? Мин теге шаккатам,
Аның фәрештәләре дә хәзер современный инде ди. Мәтәм, субханалла, мәтәм, Алла, бу халыкны туры юлга бастырырга мин белмим эшләргә кирәк. Менә бу халыкны мин теге ара-тирә өметемне өзә башлыйм уже. Теге бу халыкны мәтәм бастырып булмас акча туры юлга дип инде. Инде шулай да, мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп менә кеше фәрештәләрне дә үзгәртергә әзер. Кануннарны үзгәртергә әзер. Аллаһы Тәгаләнең кануннарына буйсынмас өчен. Аның әйткәнен үтәмәс өчен. Шулай бит. Бу заманда, хәзер инде башка замана, современный замана, тегеләй фәлән фәсмәтән дигән булып. Шуңа күрә мөселманнар мондай авырудан алар азат булырга тиеш. Иң беренче девиз шулай бит: "Сәмигъна ва атагъна", Коръән Кәримдә әйтелә. "Сәмигъна ва атагъна, гфранaka раббана ва иләйкәл масир". Бу ишеттек һәм буйсындык, я Рабби, безне гафу ит, һәм инде сиңа безнең барасы юлыбыз диелә. Менә шулай итеп Коръән Кәримдә безгә шуның турында китерелә һәм икенче бер аятта әйтелә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون وما يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون". الله تعالى әйтә, әгәр дә мөмин мөселманнарга ди, Аллаһы Тәгаләгә һәм аның Расулына аларны чакырсалар, аларның арасында Аллаһы Тәгаләнең хөкемнәре белән хөкем итәр өчен ди, нәрсә дип әйтәләр? Яқулу сәмигъна ва атағна. Алар әйтәләр, ишеттек һәм буйсындык дип. Алар бәхәсләшмиләр. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, мөселманнар арасында да бүген бар. Мәсәлән, чакыралар, киләләр, мәсәлән, инде сине казый буларак, судья буларак берәр кая чакыралар. Син инде аларга әйтәсең, аңлатасың, шулай бит. Һәм нәрсә диләр? Киттек икенче казыйга диләр. Икенче судьяга барабыз, икенче муллага барабыз диләр. Шамы синең әйткән сүзләрең шулай. Шамы. Һәр берсе үзен яклаганны тели. Бу мөхтәрәм кардәшләр, сәмигъна ва атагъна юк дигән сүз. Аллаһы Тәгаләнең кануннарына, сүзләренә буйсыну юк дигән сүз. Кешене бүген китереп булмый алай туры сүз белән, мәсәлән, хәтта ике кеше бәхәсләшкән вакытта да, икесенә дә әйтсәң, Алладан курык дисәң, аларга барбер. Элек Алладан курык дисәң, кеше туктый иде. Нинтер хадис яки аят әйтсәң, шулай бит туктый иде. Бүген көндә юк андый нәрсә. Ул син хадис һәм аят әйткәндә, ул саны Аллаһ сүзе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сүзе дип кабул итми. Ул аны кабул итә, синең сүзең дип. Ә син миңа беркем түгел ди. Менә шулай әйттер. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, зур проблемага әйләнеп бара мөселманнар арасында. Бу таркаучылыкка китерә. Һәрбер кеше багана төбе сайын, аннан соң мөфтиләр багана төбе сайын үзенең шулай бит галимнәре барлыкка килә башлый. Һәм үз чиратында һәрберсе төрле якка китеп баралар. Мин моңа буйсынам, мин моңа иярәм, мин тегеләй әйтәм, мин булай әйтәм. Шуңа күрә дә мөселман кешеләре дә, әгәр дә Аллаһы Тәгаләгә һәм аның илчесенә чакырсаң, Аллаһ кануннары белән алар арасында идарә итәр өчен, алар әйтерләр ди: "Сәмигъна ва атагъна", ишеттек һәм буйсындык дип ди. Һәм алар кытылучылар ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем Аллаһ Тәгаләгә һәм аның Расулына буйсына, Алладан курка, үзен саклый гынахлардан, мондый кешеләр җиңүчеләр ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләгә һәм аның Расулына буйсынырга теләмәү, Аллаһ Тәгаләнең кануннарын кабул итәргә теләмәү, бу нәфескә иярү дигән сүз. Коръән Кәримдә нәфесне Аллаһ Тәгалә Алла дип әйтә. Ягъни алар үз нәфесләрен Алла дип алдылар ди. Алла иттеләр. Әлбәттә, Алла берәү генә. Ничек инде кешенең нәфсе Алла була ала? Син кемгә буйсынсаң, шул синең Аллаң. Аның тәгълиматы бик гади. Монда аны Алла дип әйтү мәҗбүри түгел. Әгәр дә синең өчен Аллаһы Тәгаләнең кануннарыннан да истинрәк ниндидер кануннар бар икән, синең нәфсең. Димәк, син нәфсеңне Алла дип таныйсың, Алланы түгел. Нәфсең Алла була. Шайтанның шулай булды, шулай бит. Нәфсе Алла булды. Ул бит Аллаһы Тәгаләдән башка кемгәдер табынам дип шайтанның авызыннан бер вакытта чыкканы юк. Мин фәлән патка табынам, фәлән идолга табынам дигән сүз юк аның авызыннан чыкканы. Ул Аллаһ Тәгаләгә әйтә: син мине уттан яраттың ди. Ул аны Халик, яратучы буларак таный. Шайтанның авызыннан бер вакытта да ширк сүзләре чыкканы юк. Классический ширк дип әйтегән. Мин теге фәлән Аллага табынам ди. Әмма ул үзенең нәфесен Алла итте. Алла дип алды. Тагын да зуррак гынах ясады. Үзенә табына. Аның фикере Алла сүзеннән истинрәк. Аның фикере Аллаһ Тәгаләнең кануннарыннан истинрәк. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең кануннары кабул итмәсәң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисләрен кабул итә алмасаң, димәк син үзеңне Алла дип атаган буласың.
Инде мондый мөхтәрәм кардәшләр, хәл була шул ук яһүдләр белән. Муса алейхиссалам яһүдләрне алып килә, шулай бит Палестина җиренә, һәм әйтә: Аллаһы Тәгалә сезгә шушы җирне вәгъдә итте ди. Шушы җир сезнеке ди, ләкин ничек? Сугышырга кирәк, яулап алырга кирәк. Аллаһ Тәгалә сезгә бирәчәк, но яулап алырга кирәк. Сугышырга туры киләчәк. Нәрсә диде яһүдләр? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна лан надхулаха абадан ма даму фиха фадhhab анта ва раббука фaqатила иннаха хуна qa'idun. Алар нәрсә дип җавап бирделәр? Без монда ди, бер вакытта кирмәячәкбез ди шушы җиргә ди. Алар шушындый, анда башка халыклар булганда ди, сугышасы булганга күрә ди. Син һәм Аллаң сез сугышыгыз ди, без монда көтеп торырбыз ди. Татарлар кебек җавап бирәләр, име? Современный фәрештә дигән шикелле җавап бирәләр. Син һәм синең Аллаң сез сугышыгыз ди, икәү ди. Ә без монда көтеп торырбыз ди. Сез җиңгәчтен без керербез ди аннан соң ди. Иншалла ди. Менә ничек сөйләшәләр, шулай бит. Бүгенге көндә әгәр дә татар халкына нидер бәла килсә, аларның дәрәҗәсе булмаса, бердәмлек булмаса, аптырарга кирәкми. Шул ук яһүдләр сүзен кабатлыйлар алар. Ә Аллаһы Тәгалә нәрсә диде? Мондый кешеләргә, шушы яһүдләргә нинди җәза бирде? Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض. Мин бу җирне аларга хәрам кылдым ди. Хәрам кылдым. 40 ел буе алар адашып йөрделәр, аннан соң шушы җиргә чыга алмыйча. Алла бүгенге көндә татар халкына да Аллаһ Тәгалә җирләрен хәрам итте. Үз җиребез үзебезгә хәрам бүгенге көндә. Хуҗа түгел. Сәбәбе нәрсәдә? Менә сәбәбе нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә бит аны юкка гына әйтми, бу халыклар турында юкка гына сөйләми. Ул безгә генә кагылмый, ул бөтен гарәпләргә дә кагыла. Гарәпләргә дә бүген үз җирләре хәрам. Алар үз җирләренә үзләре хуҗа түгел. Османский империяны таратып нишәттеләр? Бүлеп бетерделәр. Чүбрәкне бүлгән кебек һәрберсенә, һәрбер Европа дәүләте үзенә колонияга алып бетерде. Аларның үз җирләре үзләренә хәрам булды, үз җирләренә хуҗа булудан туктадылар. Нәрсәгә? Сәмигъна ва атагъна булмаган өчен. Бердәмлек юк, буйсыну булмаган өчен. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә бөтенесен дә күрсәтеп тора. Һәм инде икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә шулай: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Аллаһы Тәгалә юлыннан язган өчен, туры юлдан язган өчен без аларга хәләлне харам иттек ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм Аллаһ Тәгаләне тыңламаган өчен. Аллаһы Тәгалә хәләлне харам итә, буйсынмаган өчен Аллаһ Тәгаләгә. Сиңа элек яраган әйберләр ярамый башлый. Сиңа ул әйберләр бүгенге дөньяда шаригать үзгәрми. Мәсәлән, инде хәләл харамга әйләнми. Ләкин яһүдләрдә, мәсәлән, алар дөрес юл белән яшәмәгәнгә күрә Аллаһ Тәгалә аларга ризыкларны харам итә башлый, элек хәләл булган. Әйтәләр, менә ислам дине каты кырыс диләр. Харам бик күп диләр. Юк. Харам бик күп яһүдләр динендә. Безгә яраган күп әйберләр аларга ярамый. Мәсәлән, ат ите. Аларга ярамый. Безгә ярый. Мәсәлән, май, хайван майы аларга ярамый, безгә ярый. Ул шул куян итләре, мәсәлән, анда безгә ярый, аларга ярамый. Аларга ярамаган әйберләр бик күп. Безнең өчен, мәсәлән, ул бит яһүдләр кануны ул шул христианнарга да кагыла. Христианнарга ярамаган әйбер күбрәк безгә караганда. Безгә ярый. Шуңа күрә дә безнең динебездә хәләл әйбер күбрәк аларныкына караганда. Хәтта әгәрчә мөселманнарны күрсәтәләр, гел харам дип йөргән кешеләр кебек, шулай бит, юк. Бездә хәләл әйберләр күбрәк. Чөнки заманында шушы яһүдләр гөнаһлар кылу аркасында аларга Аллаһ Тәгалә аларга харам итте хәләлне. Бүгенге көндә мөселман кешесенә хәләл харам ничек харам була? Аллаһы Тәгалә аңа ул байлыкны бирми. Тиешле байлыгын бирми, әгәр Аллаһ Тәгаләгә буйсынмаса. Шул ук әлеге дә баягы үзенең байлыгына хуҗа булмый. Менә безнең белән ничек чагыштырырга була? Безнең халык белән шулай. Яки Чечня белән анда, мәсәлән, үзебезнең нефткә үзебез хуҗа түгел. Шулай бит. Үзебезнең әйбер безгә хәләл түгел. Безгә хуҗа түгел, без куллана алмыйбыз аны. Шуның кебек әйберләр һәрбер мөселман дәүләтләрендә бар, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә проблема башлана үзебездән. Без гел кычкырырга яратабыз, гел гаепләргә яратабыз, ләкин иң беренче проблема үзебездә. Аллаһы Тәгалә белән
араларны дөрестләсәк, Аллаһ Тәгалә безнең тормышларыбызны да, мөхтәрәм кардәшләр, үзгәртә. Үзебезне үзебезгә шулай бит хуҗа итә, үз җиребезгә хуҗа итә, үз халкыбызга, үз балаларыбызга, үз хатыныбызга хуҗа итә. Син Аллаһ Тәгалә буйсынмасаң, сиңа хатының да буйсынмый. Хатының да синең сүзеңне тыңламый, балаларың да синең сүзеңне тыңламый. Чөнки галимнәр нәрсә ди? Мин әгәр дә гөнаһ кылсам да, гөнаһ кылу нәрсә ул? Гөнаһ кылу ул Аллаһ Тәгаләгә буйсынмау дигән сүз. Хәтта минем атым да миңа буйсынмый башлый. Атым, мин җиңә алмыйм атны шулай бит. Тартасың, җиңеп булмый. Буйсынмый ул сиңа. Каятели шунда бара, яки өстеннән алып чыгып, чиеп чыра, гөнаһ кылсың. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә моны без онытмаска тиешбез. Әгәр дә дөньябыз үзгәрсен дисәк, үзебезне үзгәртергә кирәк. Иншаллаһ, русчада сөйләп китербез. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, мы сегодня с вами говорим о подчинении Аллаху Субханаху ва Тааля и о единстве. То есть единство мусульман, верующих, через подчинение Аллаху Субханаху ва Тааля. Единство может быть только через это, и не через что другое. Потому что единство по национальному признаку невозможно. Вот, например, в свое время тюркские народы разговаривали на одном языке. То есть казахи, узбеки, туркмены, там, турки, татары. У них был один язык тюркский. Он был литературный тюркский, всем понятный, книжный. Но в каждой местности были свои диалекты. В итоге вот этот литературный тюркский ушел, остались только диалекты местные. Поэтому сейчас тюркские народы могут даже друг друга не понимать, о чем они говорят. Поэтому раньше, когда мы считали себя частью тюркского народа, да, это как бы, общие, как бы, мощные силы была своего рода, да. Но сейчас каждый народ сам по себе. То есть сейчас же мы же не считаем, что казах это татарин, а татарин это казах. Нет, мы считаем это отдельный народ. Или там тот же узбек, или тот же уйгур, или кумык там и так далее, да. Мы же все. Поэтому, когда идет разделение по национальному признаку, единство невозможно. Невозможно. Это даже понимал князь Владимир, когда крестил Русь. То есть единство по племени, по славянскому происхождению было невозможно. И он заставил Русь принять христианство. Не насильно крестили местами, люди не хотели, чтобы на фоне одной общей религии они объединялись. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахир рахманир рахим, «Хазики умматукум уммата вахидата, ва ана раббукум фа'будун». Это умма ваша, умма единая, я ваш Господь, поклоняйтесь мне. Аллах Тааля говорит. То есть я ваш Господь, вокруг одного Господа, одного Аллаха вы должны объединиться. Забыть какие-то внутренние распри, недовольства, то, что вы там из разных племен, на разных языках разговариваете. Господь-то ваш один. Вы одному Аллаху поклоняетесь. И поклоняетесь вы на одном языке. Были попытки сделать так, чтобы люди поклонялись не на арабском. Это было в Турции, например. Азан даже говорили на турецком. Были такие попытки, да, чтобы расколоть, так скажем. Это не получилось. Это не получилось, обратно вернулось все, что мы приходим на хадж. Вот сейчас у нас есть ребята, которые с хаджа вернулись, где все читают намаз на одном языке. Если там какой-нибудь пакистанец встанет на намаз перед тобой, начнет читать какую-нибудь суру, ты понимаешь, что он читает на арабском, и ты понимаешь, что он читает. И, соответственно, мы таким образом объединяемся. Так Аллах Тааля нам сказал. Мы должны быть единой уммой, которая поклоняется одному Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому наши братья-мусульмане, они наши братья, какой бы национальности они не были. Если нам кажется, что где-то обижают уйгуры, или где-то обижают там туркмена, или где-то там обижают мигрантов в Москве, это не мигранты, это братья-мусульмане. Это мы единый народ. Нет такого понятия. Иногда так думают, что мы там, это они отдельно, мы отдельно. Это как раз на руку шайтану, который хочет разделить, и чтобы люди враждовали друг с другом. Поэтому в свое время даже в Османской империи и в Аббасидской империи были такие разделения. Арабы, персы, турки между собой делили власть. К чему это привело, мы видим. Поэтому, дорогие друзья, единство и подчинение Аллаху Субханаху ва Тааля помогает нам быть сильными. Аллах Тааля говорит, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: Бисмиллахир
لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. После меня, говорит, не становитесь как верующие, как неверующие, как кафиры, которые отрубают друг другу головы. Это, говорит, свойственно неверующим, которые враждуют между собой и отрубают друг другу головы. Сегодня вот прослушал курс лекций, как появилась Германия. От начала времен там до сегодняшнего дня, как появилась Германия. Столько войн они прошли. То есть столько друг друга они убивали. Вообще вы знаете, что оказывается от германов, германских племен пошли и англосаксы, и франки, то есть и французы. Это все были одни племена, которые жили на этой территории, потом между собой начали сражаться и основали разные государства. Поэтому у них язык очень похожий. Очень похожий. Основа их языка – это латинский. А почему? То есть им свойственно воевать друг с другом. Говорят. Были столетние войны в Европе. Сейчас нас учат демократии. Были столетние войны. Это им свойственно, говорят, убивать друг друга. Вы так не делаете. Но мусульмане, к сожалению, не вняли слову посланника Аллаха, саллаллаху алейхи, и сегодня или в Ливии убивают, и в Сирии убивают, и в Йемене мусульмане друг друга убивают. Где кому не лень, везде друг друга мусульмане убивают. Хотя пророк, саллаллаху алейхи, сказал, не становитесь как неверующие, не рубите друг другу головы. Ведь пророк, саллаллаху алейхи, сказал, если мусульманин поднял меч на другого мусульманина, и тот поднял меч, оба в аду. Он говорит, оба в аду они будут. Там нет правых, все неправы в этом случае. Поэтому, дорогие друзья, именно единство здесь в этом вопросе очень важно. Также Аллах Та'аля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Не становитесь такими, говорит, которые разделились после того, как им была явлена когда им была показана истина. Вот. Алхамдулилля, синоним нарбариканалля. Когда им была показана истина, то есть они, говорят, после этого разошлись и разделились. Кто это? Это были народы до нас. То есть они нашли истину, они поклонялись одному Аллаху, у них было одно священное писание, но потом, говорят, они раздробились, разделились. До такой степени, что они друг друга не уважали и ненавидели. Мы тоже то же самое сделали. Хотя Аллах Та'аля нас предупредил, мы то же самое сделали. Мы разделились на шиитов, суннитов там и так далее. До такой степени, что мы друг друга ненавидели после этого. Сейчас я не буду говорить, кто прав, кто виноват в этом вопросе. Но тем не менее, то есть вот один раз я участвовал, смотрел, как отпевали этого умершего тогда папу Иоанн Павел IV, католический папа. Мы там сидим сзади, смотрим, и там католический священник говорит: «Во имя Отца, Сына и Святаго Духа». Аминь, там кричат католики. Там сидели христиане православные. Они аминь не кричали. Но слова одни и те же. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа, аминь, а эти аминь не говорят, не кричат. То есть в богослужениях друг друга они не участвуют. А слова одни и те же. Слова одни и те же. Как будто бы у католиков свой Отец и свой Сын и свой Святой Дух. А у православных как будто он отдельный. Понимаете? Вот так они разделились. Поэтому Аллах Та'аля предупредил, чтобы после того, как пришла истина, у нас есть истина какая? Священное Писание, да? Один пророк у нас, один Аллах, Субханаху Тааля, одна Кааба у нас, чтобы мы тоже так не разделились. Но получилось, что мы разделились. Из-за того, что во многом не хотели подчиняться. Были люди, которые не хотели подчиняться халифу, которые не хотели подчиняться какому-то решению. Потом начали кучковаться, организоваться, да, и так далее, и так далее. В итоге это привело к религиозному разделению. До такой степени, что там как будто бы у нас есть отдельные источники хадисов там и так далее. Также, дорогие друзья, пророк говорит: «Ман хараджа мин ат-та'ати ва фарака аль-джама'a, фамата маталь майтатан джахилия». Кто, говорит, вышел из подчинения и разделил джамагат, тот умер смертью джахилии. То есть джамагат – это основная сила, движущая. Поэтому даже, например, когда не нравится имам какой-то, лучше следовать за плохим имамом, чем оставаться вообще без имама.
или чем разделить джамагат и сделать там 2, 3, 5 имамов. Это хуже. Это хуже. Лучше следовать за одним каким-нибудь плохим имамом, чем вот так вот делать. Это даже признавали салафитские ученые. Салафитские ученые говорили, если, говорят, в местности где-то читают гаид намаз, праздничный намаз, не вовремя, то есть за день, раньше обычно есть, это не вовремя считается, все равно, говорят, празднуйте с джамагатом, джамагат важнее, говорили салафитские ученые. А у нас были ребята, которые на парковках отдельно читали гаид намаз, говоря, что вы неправильно читаете, там, неправильно определяете и так далее и тому подобное. Это приводит к большим проблемам. Когда джамагат разделяется, ты начинаешь уже радоваться горю другого джамагата. И все. Вот как случилось с Великой Монгольской империей. Да? Они разделились на ханство. Потом эти ханства каждый правил у себя. И что в итоге? Когда у одного была проблема, другой радовался. Когда завоевывали Казанское ханство, остальные ханства смотрели, радовались, руку протирали. Пришла их очередь тоже. И всех завоевали. Всех завоевали. И Крымское ханство, и Ногайское, и Сибирское, все пали. Когда руки протирали над горем другого, в итоге все пали, никого не осталось. К чему это может привести? Поэтому, дорогие друзья, джамагат, разделение джамагата или разделение общины мусульман – это джахилия. То есть это, говорит, джахилия. Ислам пришел, чтобы объединять. Потому что до ислама арабы тоже были разделены. На племена были разделены. Даже в той же Медине были два сильных арабских племени Аус и Хазрач, которые между собой воевали. И даже лицемеры в один момент хотели, чтобы между ними опять произошла война. Там евреи тоже начали вспоминать, да, какие были времена до ислама. Вот вы там побеждали, нет, вы побеждали, там нет, вот если бы была война, вы бы победили, вы там были бы сильнее. И вот так уже почти они пришли к сражению. Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел и сказал: разве, говорит, я вас не спас от этого? Разве вас ислам не спас от этого? Что вы возвращаетесь к временам джахилии, то есть то, что было? Это ничего не дает. Это вот все разделения. Это было в 90-х у нас были вот на улице, город был поделен, разделен, да? У себя на районе ты ходишь, на другом районе не ходишь. Тут можешь девушку провожать, там не можешь. Асфальт делили, как сейчас говорят. Доделились, да? Где они все сейчас? Доделились. Эти асфальты, они уже, их перестилали уже сотни раз после этого. Светофоры уже поменяли, от которого там, где вы собирались. Другие светофоры уже поставили. Тех ресторанов, за которые вы дрались, их тоже нет уже. Те, которые стояли, смотрели на это, они свою выгоду получили. А вы лежите сейчас с черными надгробиями вон в татарском там кладбище. Поэтому, дорогие друзья, разделение это ни к чему хорошему в итоге не приводило никогда. Даже в светском каком-то, да, в кругах и так далее. Также, дорогие друзья, Аллах Субханаху ва Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим, ва май юшакки расуля мин ба'ди ма табайяна лаху аль-худа ва яттаби гайра сабили аль-му'минина нуваллихи ма тавалла ва нуслихи джаханнам ва саат масира. Аллах Тааля говорит: кто, говорит, причиняет трудности пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, не подчиняется ему после того, как явилась истина. Явилась, вот вспомнил слово. Явилась истина, и он последует путем не мусульман, то мы, говорит, направим его к тому, чего он хотел. Мы направим его к тому, чему он хотел. И это приведет его в ад. И его место, говорит, будет, место, куда он придет, это будет ад. Васаат масира, то есть он придет в итоге только к убыли, только к страданиям, только к наказанию. Поэтому, дорогие друзья, в первую очередь, когда мы, мусульмане, между собой общаемся и так далее, в первую очередь для нас слово Аллаха и его посланника. В первую очередь для нас это важно. Какими бы народами не были, какими бы нациями мы не были, на каких бы разных языках мы не разговаривали. Было время, когда, вот, например, мусульмане не хотели разговаривать на русском языке. Вот, например, опять-таки, да, мусульмане между собой к нам переписывались, и книги печатали, газеты издавали. Ну, в частности, вот здесь на тюркском языке, да, знали персидский язык,
здесь ученые, знали арабский язык, естественно. Марджани, имам, вот здесь в Казани, который жил в 19 веке, он, в частности, писал на арабском языке свои труды, ну, как, чтобы все мусульмане понимали. А сейчас мусульман, как бы это ни удивительно, да, объединяет русский язык. Как бы это ни было удивительно, сейчас мусульман в России объединяет русский язык. То есть тот язык, который был языком врагов, да, ненавистен нам. Татары даже говорили, кто выучил русский язык, тот как будто покрестился. Была такая пословица, да? Кем укаган шул чокынган, кто там по-русски разговаривает, тот крещеный, то есть считался. Сейчас уже, как время поменялось, да, может быть, хотели, например, в свое время, чтобы как бы не русские выучили русский язык, выучили, альхамдулилля. Теперь на этом языке мы можем донести ислам. И до всех жителей России мы можем донести ислам. Причем на таком грамотном русском языке, на котором даже сами русские не разговаривают. Да, альхамдулилля. Ведь не секрет, вот у нас сдают, например, здесь, в Казани, сдают экзамены по русскому языку, татары сдают лучше. Лучше знают все эти правила там и так далее. 11 лет учат этот язык. 11 лет. Поэтому, дорогие друзья, альхамдулилля, если сердца едины, если мусульманин следует за Кораном и за Сунной, то ему ничто не навредит. Даже то, что ему кажется плохим, обернется для него хорошим. Ему хотели сделать плохо, а на самом деле обернулось все хорошо. Если, например, у тебя горит дом, твой деревянный дом, например, а ты говоришь альхамдулилля, и ты не против Аллаха и его посланника, соблюдаешь религию, то вместо этого деревянного дома потом ты строишь каменный дом. И ты бы никогда его не построил, если бы этот старый не сгорел. Ты так бы умер в этом старом своем деревянном доме. Поэтому все, что делается против мусульман, самое главное, если они не отходят от ислама, если они едины, им ничто не навредит. Только сами себе они могут навредить. Только сами себе. Путем невежества, путем отклонения от пути ислама, от пути Аллаха Субханаху ва Тааля и путем ненависти по отношению друг к другу. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.